Барыгызга да сәлам. Сез Мәйдан каналында лайклы хит тапшыруын карыйсыз. Сәгать дәвамында бергәләп мотор җырлар тыңларбыз, сыйфатлы клиплар карарбыз һәм башкаручылар белән иҗат турында сөйләшербез. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Яңа ел каникулларыннан соң беренче эш атнасы узып та китте. Ул арада безнең хит парадтагы катнашучылар иң яхшысы булу өчен көрәшүен дәвам итә. Җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаганнары өчен тавыш бирергә онытмагыз. Татар халкында киемеңә карап каршы алалар, акылыңа карап узаталар дигән бик тә мәгънәле мәкаль бар. Чыннан да, кайвакыт кешенең кыяфәте аның ни сөйләвенә караганда яхшырак белергә мөмкинлек бирә. Бу мәкальне шоу-бизнеска яраклаштырсаң, ул мөгаен булайрак яңгырар иде. Киемеңә карап каршы алалар, тавышыңа карап узаталар. Аңлавыгызча, бүген хит-парад катнашучылары белән сәхнә образлары турында сөйләшербез. Киемнәрне каян алалар, ничек сайлыйлар, стилистлар белән эшләү хәерлерәкме яки күңел кушканча киенү яхшымы? Кемнең костюмы кемнекеннән кыйбатлырак? Барсында түкми чәчми сөйләрбез. Лилия Хайруллина сәхнә костюмнарын стилист белән сайлый. Сатып алынганмы, тектерелгәнме, аерма юк. Иң мөһиме образ җырга туры килергә тиеш ди ул. Репертуар төрле булгач, костюмнар да төрле. Шуңа да без Лилияны сәхнәдә озын күлмәктән дә, кроссовкадан да күрә алабыз. Мин сәхнәгә киеп чыккан кайбер костюмнарны башка җырчылар кимәс иде. Репертуарда заманча стильдәге җырлар күбрәк булгач, образларым гадәти түгел. Тамашачылар моңа ияләште инде. Шуңа да миннән төрлесен көтәләр һәм кабул итәләр дип уртаклашты Лилия. Ә менә җырчының иң кыйммәтле костюмы 200 мең сум булган икән. Лайыклы хитта Лилия Хайруллина җылыт җыры белән катнаша. Клипны карыйбыз, тавышлар бирәбез һәм әлбәттә образларга игътибар итәргә дә онытмыйбыз. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бит онтлар.
Itken süyü uşağımız Külge kolup yanıp bitken bir Жылыт әлі yüreğimni Yüreğimni жылыт солғын бит Ontlar itken süyü uşağımız Külge kolup yanıp bitken bir Хит парадны Винарис Ильегет дәвам итә. Ул да сәхнә костюмнарын стилист белән сайлауны хуп күрә булып чыкты. Винарис фикеренчә, һәр кеше үз эшен эшләргә тиеш. Җырчылар җырласын, ә махсус укыган белгечләр матур костюмнар тиксен ди ул. Винарис үзе Людмила Чернова һәм Рөстәм Исхаков белән эшли икән. Башкаручының барлык сәхнә костюмнарын да алар әзерли. Бәяләренә килгәндә, иң кыйбатлысы 100 меңнән артып китә, ә иң арзанлысы 15 мең дип сөйләде Винарис. Bir сезонга башкаручылар гадәттә 4-5 образ әзерли дип алсак, сәхнә костюмнарының күпмегә төшүен үзегез исәпләп карагыз инде. Ә ул арада сүзне Винариска тапшырыйк. Мәхәббәт була ул үзенчә дип аталган җырга төшерелгән клипны карыйбыз. Yaradan deyip әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт эзеп алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Тәүге мәхәббәт кенә ул bir кайчанда онытылмый. Салкын сулар сибеп кенә аны сүндереп булмый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт
işen Yaşlıkta da kartlıkta da bulayken uzun işen Yaşlıkta da kartlıkta da bulayken uzun işen Bulayken uzun işen Bulayken uzun işen Артур Исламовны без гадәттә сәхнәдә төрле классик костюмнардан күрергә ияләшкән. Минемчә, бу бик яхшы алым, чөнки классик костюм һәр ир-атка да килешә диләр бит. Әлбәттә, һәр җырга да мондый кием туры килми. Артурның рок стилендә яздырылган җырлары да бар. Аларны башкарганда сәхнәдә без җырчыны бөтенләй башка образда күрәбез. Артур Исламов барлык сәхнә костюмнарын да тектерә. Җыр, сәхнә, образ барысы бер композиция тудырырга тиеш. Образлар әзерләү читтән караганда гына гади. Ә чынлыкта бик җитди эш дип уртаклашты җырчы. Лайыклы хитта Артур Исламов тормыш яме клибы белән катнаша. Әйдәгез бу үтә дә мәгънәле җырны тыңлап китик. Yolundağı şeşeklerde her kaysımız üsema turgülden Kuldan kula kuş yaşalı üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялгыз гына Тамчылардан күл жайыла Бірге булсаң дүния матур булар Җиргә бәхет тула Иреннәрдә икмәкдәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde İrinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Nerede ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde İrinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde
Хит парадыбызны Гүзәл Гарәфиева белән дәвам итәбез. Гүзәлнең сәхнәдә нинди киемнән булуы, аның нинди җыр башкаруына бәйле. Һәр җырга аерым костюмым бар дип уртаклашты ул. Без образлар турында сораулар юллаганда Гүзәл күлмәкләр тектерү белән бәйле мәшәкатьләргә чумган иде. Билгеле булганча, тиздән Гүзәл Гарәфиева Казанда үзенең беренче концертын куячак. Шушы мөһим вакыйгага дип яңа образлар әзерли икән ул. Гүзәл тамашачыны ниләр белән шаккаттырырга җыена? Бу сорауларга ул хәзер үзе җавап бирер. Гүзәл безнең студиябездә кунакта. Гүзәл, сәлам. Сәлам, Илгиз. Беренчедән сине булачак концертың белән котлыйбыз. Менә шулай алдан беренче котлап куйыйк әле. Рәхмәт бик зур. Концерт кую һәр җырчы өчен минемчә ул шундый мөһим адым, шулай бит. Син ничек тәвәккәлләдең? Әйе, концерт куярга җиңел эш түгел. Ләкин мин кыюлык үз өстемә алдым. Һәм дә Алла бирсә, мин башкарып чыгармын дип уйлап торам. Сәхнәгә чыкканыма 2 генә ел, ләкин барыбер тамашачыга әйтер сүзем бар. Гүзәл, менә әйтер сүзләрем бар дидең. Нинди сүзләр инде ул? Гомумән, тамашачыны нәрсә көтә синең концертта? Минем концерт багышланган инде юбилеема, юбилейный концертым була Алла бирсә. Һәм дә үзем белән таныштырып китәсем килә. Әйтелмәгән сүзләрне әйтеп, матур итеп, концертымны уздырып китермен дип уйлап торам Алла бирсә. Җырларга килгәндә, яңалары булачакмы? Ретро җырлар бәлки буладыр. Минем әле ретро җырларым юк. Алдагы көндә Алла бирсә мин яздырырмын дип өмет итеп торам. Тамашачыларымны шатландырырмын үземнең булган җырларым белән һәм әлеге вакытта яңа җырлар турында эш бара. Һәм инде менә без бүген тапшыруыбызда сөйләшәбез җырчыларның образлары, күлмәкләре турында. Концерт булгач инде костюмнар шулай ук бик җитди эштер, Әйе, һәрбер җырга мин яратам, туры килә торган күлмәк булсын дип, гел менә шуларны контрольдә тотам. Һәм инде әйтеп китик, тамашачыларга кайчан һәм кайда була Гүзәл Гарәфиеваның беренче концерты. 1 февраль көнне ДК Сәйдәш мәдәният үзәгендә, Алла бирсә, сәгать кичке 7-дә мин сезне көтеп калам. Гүзәл, сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур. Амин, шулай булсын. Ә лаеклы хит тапшыруы дәвам итә. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың, янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың, җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә, синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алыдамы, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алыдамы, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алыдамы, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алыдамы, күңел сиңа
Гүлүс Хабибрахманов сәхнә костюмнарын сатып та ала, тектирә дә. Бер сезонга гадәттә 3 образ әзерлиләр икән. Костюмнар шул кадәр күп, аларны кая куярга белмибез. Шуңа да хәзер образларны бер-берсенә яраклаштырып ясарга тырышабыз. Әйтик, бер костюмны башка чалбар белән дә киярлек булсын ди башкаручы. Гүлүс әйтүенчә, башкалардан аерылып тору җиңел түгел. Шуңа да костюмнар сайлау катлаулы процесс. Стилистлар булу бик ярдәм итә ди ул. Хит парадыбызда Гүлүс Хабибрахманов «Син минеке» җыры белән катнаша. Карыйбыз. Жанымны, йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гөлем дип сине сайлаган, сайлаган. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Сине генә син кирәк, сине генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Сине генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син фәрештәм табылган җирдән, юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син икән, мәхәббәтем син икән. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Әллә нинди кыйммәтле костюмнар киеп йөргәнем юк. Гадилекне яратам дип сүзен башлады Илназ Нургали. Ул сәхнә костюмнарын сатып ала икән. Башкаручы фикеренчә, эш киемдә түгел, иң мөһиме иҗат. Тамашачы мәхәббәтен эш белән матур җырлар ярдәмендә яуларга кирәк ди Илназ. Күрәсезме, һәркемнең үз фикере. Лайыклы хитны Илназ Нургалиның «Шишмә кызы» җыры белән дәвам итәбез.
işte seni ışrattım Yemli müklü şişme yanında Taң atkan şekine seni yuğalttım Yüreğimni saldım utlarga Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Suyu kebek temli irinlerin Öpken idim seni taң atkaş Izgelenip erliminim yürekkeyim Şunday şiver kızna yuğatkaş Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Gündek işten müklü şişmege kilip Burasına yatıp su içem Hıyallanıp seni dip hissettim Müklü şişme bilen sileşem Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Basalmayım yürekler sularımni Tabim iken seni koylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Urra bulsam birge yürgen yollarını Müklü şişme çıkmay oylardan Бәхет, син мине таптың дип бәхеткә мөрәҗәгать итеп җырлаучы Алмаз Закиров та сәхнә костюмнарын сатып алу яклы. Алай тизрәк тә, җайлырак та. Үзеңә уңайлы вакытта күңелеңә ошаган киемне барасың да аласың ди Алмаз. Башкаручының тектерелгән костюмнары да бар әлбәттә. Гадәттә ниндидер мөһим вакыйга яки җаваплы чыгыш алдыннан тегүчегә мөрәҗәгать итә икән ул. Мотор чыгышлар һәм костюмнар алда әле күп булсын. Әлегә сүзне Алмазга бирик. Урманында адашкан чагымда бәхетсең мине эзләп таптың Елмаеп көләрлек, ярата беләрлек саф хисләргә ураттың Бәхетсең мине таптың Яраттың, яраттың Яныма да, җаныма да якын кешене таптың Бәхетсең мине таптың Кычагыңда җылыттың Син мине таптың Яраттың, яраттың Яныма да, җаныма да якын кешемне таптың Бәхет син мине таптың Кочагыңда җылыттың Кулларыңа мәхәббәткә бирдең йөрәк ачкычын Чагымда нур сибеп сукмагым яктыртың Син миңа ышанып, мәхәббәттә янып Синлек киләчәккә ашыктың Бәхет син мине таптың Яраттың, яраттың
taptın Yarat dedin yarattım Yanıma da canıma da yakın kişini taptım Bəxit sen meni taptın Kuşağında жылыттın Kullarına mehabbetke birdin yürek aşkı için Kullarına mehabbetke birdin yürek aşkı için Хит парадыбызга фәлсәфи җыр белән килеп кушылган Илназар классик костюмнарга гашык. Кайберәүләр аларны уңайсыз ди. Миңа исә аларны киеп куйгач рәхәт дип уртаклашты автор башкаручы. Илназар әлеге костюмнарын сатып ала, әмма яңа елда үз стилен бераз үзгәртергә ниятли. 2024 елда стилистлар белән эшләргә телим. Хәзер сөйләшүләр алып барабыз. Ниндидер кардинал үзгәрешләр булмаячак әлбәттә. Бераз гына икенче төрле Илназарны күрерсез дип уртаклашты ул безнең белән. Карап карарбыз, бераз гына икенче төрле Илназар нинди булыр икән. Әлегә җырын тыңлыйк. Тормыш дәфтәре. Тормыш дәфтәренә язып, кем куясын ауларны, ничек кенә шын итәргә, бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге, языла микән шунда, шиша алмаслык серләр бар, без яшәгән җиһанда. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Исән сау булсын якыннар, янда булсын туганнар. Дуслар бар бит безнең өчен, булсын дип тырышканнар. Тормыш дәфтәренә әйдә, үзебез языйк барсын. Кешенең узган гомере якты юл булып калсын. Шунысы бар нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Нигә тормыш, төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй Ходаем, тигез бүләк, бир барсына бәхетне. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алда килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле.
Кара күзлек, денимнан тегелгән куртка, джинс шалбар. Киләсе башкаручының стилен шулайрак сүрәтләп булыр иде. Сүзебез Айрат Сафин турында. Мәскәү егете булрак аңа мондый образ бик тә килешеп тора. Клипларда да, сәхнәдә дә без аны еш кына шундый киемдә күрәбез. Айрат классиканы да чит итми. Мәсәлән, безнең хит-парадтагы «Кайда син» клибында без аны Мәскәү урамнарында кара күлмәк кигән килеш күрә алабыз. Җитмәсә, әле үзе байкада утырган. Карыйбыз. Nazlar iken bizning matur parlar itken min bit seni ömür boyu yarım itep kütüken yaşlıktan özü bizge yakın sevip öle gitken mehabetli yazlar digen şurşu iken seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating günler miken dünler miken jan gözün nurun sipken elle vay mı yıldızlardan bәхет сүзен шиккен bizning jaylar jitken şatlıq hissi balqı yüzüden hislaringni anlayım bilem yartı süzden seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating seni koyda sin şunla min yaşılıkının tonları yazgating yaşılıkının tonları yazgating sin koyda Бүген хит парадыбызны Арслана тәмамлый. Узган атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавышларны ул һәм аның такси җыры җыйды. Гүзәл зат булрак Арслана сәхнә костюмнары турында илһамланып сөйләде. Аның күпмедер вакыт тәнәфестән соң сәхнәгә кабат әйләнеп кайтуы да бер күлмәк белән бәйле икән. Бер ел дәвамында эшкә гел бер кибет яныннан узып йөрдем. Витринада искиткеч матур зәңгәр күлмәк тора.
Үтеп киткән сайын кызыгам, әмма мин аны кая киям инде дип сатып алмыйм. Көннәрдән бер көнне карыйм, витринада күлмәк юк. Кибеткә кердем, ә алар башка урынга күченәләр булып чыкты. Теге зәңгәр күлмәкне югалтасым килмәде. Сорап алдым. Киеп карадым, һәм ул минем өчен тегелгән кебек иде. Сатып алырга туры килде. Шуннан соң ул күлмәкне киеп, сәхнәдә чыгышларымны башлап җибәрдем дип сөйләде Арслана. Менә шулай зәңгәр күлмәк Арслананы кабат сәхнәгә алып кайткан. Ә хәзер сүзне үзенә бирик. Бешит хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси алга шаба, еррагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән, саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Киемеңә карап каршы алалар, тавышыңа карап озаталар. Бүгенге тапшыруда башкаручылар белән сәхнә образлары турында сөйләштек. Җаваплар төрле булды. Берәүләр моңа үтә дә җаваплы, аерым бер миссия буларак карый, икенчеләр эш костюмнарда түгел дип фикер йөртә. Ничек кенә булмасын, сәхнә матурлыкны ярата. Шуңа күрә дә җырлар һәм костюмнар дөрес сайлансын, килешле булсын дип телисе генә кала. Дуслар, лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Моның өчен үзегезгә ошаган җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Мин Илгиз Шәкуров һәм безнең иҗат төркеме сезгә матур кышлар теләп кала. Киләсе очрашуларга кадәр.